вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булсын. Кызганычка каршы, күп кешеләр изгелек эшләгәндә йә берәр нинди гыйбадәт кылганда өметләнәләр әҗер-савапны шушы дөньяда гына алырга. Һәм ахирәт турында уйламыйлар да. Мәсәлән, садака бирә икән ул, ул күбрәк шушы дөньяда сәламәт булырга, ризыклы булырга дип уйлый. Ахирәт турында уйламый да ул. Бар дип тә белми. Һәм Раббыбыз Аллаһы Тәгалә әйтә, Әл-Әхкаф сүрәсенең егерменче аятында, Сәба сүрәсендә әйтә һәм икенче сүрәләрдә шулай ук әйтелә, Кыямәт көнендә Раббыбыз каршына Килеп баскачтын да, Раббыбыз аңа әйтәчәк икән, Без синең кылган изге гамәлләрең өчен әҗер-савапларын бирдек инде дөньяда. Рәхәттә яшәдеңме? Дөньяда менә сиңа бирдек, ахирәттә монда сиңа юк. Шуңа күрә без сезнең белән изгелек эшләгәннән соң, гыйбадәтме ул, аның әҗер-савапларын, йа Раббым, кыямәт көннәрендә, иң беренче булып кыямәт көнендә, Ә аннары соң инде шушы дөньяда, йа Раббым, менә балаларым да, оныкларым да, сәламәтлегем дә, ризыгым да күрергә насыйп ит дигән теләкләребез, догаларыбыз нәкъ шундыйдан булырга тиеш. Ә әгәр дә шушы дөнья гына икән, Кыямәт көнендә ул кеше хәсрәттә калачак. Без гыйбадәт кылабыз Раббыбызга иң әүвәл ахирәттә бәхетле булыр өчен, җәннәтле булыр өчен. Ә икенчедән инде, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә шушы дөньяда да үзенең ярдәмен бирсен диеп. Бу дөнья гына түгел, ахирәтне дә уйлыйбыз. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.